Көріп тұрабыз, достар, біздің экранда әзгені ашылып халыққа да көрсетіңіз әлі. Мұнда экранда енді күндесшілер белгілі. Бірінші болып біз шақырабыз 4-ші һәм 5-ші номер ләккен, жүребеден ләккен Инсаф Халиловна белән Раил Тимировна. Достар, жанатарлар, онда енді сіздің бұл шоу аяқ түйіп сызғырулар керек. Болат бір-екі генә сөз. Онда халықның енді егетлердің сұраулары, недедір сұраулары болмастан, нәрсе эшләргә ярый, нәрсе эшләргә ярамый. Чөнки ярамый кулны күтәрергә. Кулны күтәрергә, терсәкне күтәрергә ярамый. Если ул китә миннан, тоже фол булай. Менә монда, менә бу мендәрдән терсәкне күчерергә, кулны күтәрергә ярамый. Менә бу өстәлнең берәр кырыена аякны терәргә ярыймы? Аякны терәргә ярый. Егетләр, аңлашылды. Нинди команда буенча? Ready, go. Ready, go. Ready, әзерлек, go, башлыйбыз. Дуслар, әзер булсак, безнең Инсаф белән Раил кул көрәштерә. Давай, Раилның жанатарлар, Инсафлыклар. Ready, go. Ready, go. Burada şiirine bildik Rail'ga. Rail Timirov. Rail Aferin. Hazır biz kul güreştirişi Salavat Kadirov ile İlmir Hasanov'la çağırırız. Kulunu tutuyoruz. Bizning sudya e'tiborga qarab qo'llarni tegizli. Ready, go. Ustalarga kishki yigitlarga bu yarışda bizning İlmir Hasanov kelasi etapga chiqdi. Hozir endi birinchi ham ikkinchi nomer son lakkan yigitlar Ravshan Nigmatullin bilan Danif Mullahmetovni chaqiramiz. Tabiiyatdan ko'rib turamiz, qaysi bir yigitlarga endi jiriya bo'yicha 2 topqir kurashirga kerak bo'lacak. Kimga endi son lakdi? Orasida adil olimpiyskiy sistema bo'yicha. Ready, go. Barajinyo. Danif Mullahmetov kelasi turga chiqdi. Hozir hozir biz yigitlar kutib turamiz. Yo'q, siz hali birozgina kutib turamiz. Biz hozir to'xta. Biz hozir chaqiramiz ostanglarni. Aynur bilan Insof Muhammadaliyevni. Aynur Shaymiyev, Insof. Boya kurashgan yigitlarga ozgina yo'l o'targa mumkinchilik beramiz. Aynur Shaymiyev, Insof Muhammadaliyev. İşte şabular. İnsaf Muhammadaliyev kelasi turga chiqdi. Hozir endi do'stlar, mana bizning ko'rib turamiz tablitsada 4-5 son bilan kurashgan yigitlar orasida Rail chiqdi. Hozir Rail 2 Rail kurashi. Rail Harisov bilan Rail Timirov. Rail Timirov. Rail. Yigitlar hazır. Şonli, yana shishma.
Харисов келесі этапқа шықты. Қазір біздің кул күрештері достар. Біздің инсаф шықты бетінде келесі тұра. Қазір Илмир білен Камил, Илмир Хасанов, Камил Сахабиев. Булат Амирханов біздің судья. Егіттерді. Ready, go! Сарман дейді. Камил біздің келесі этапқа шықты. Әзірге достар, мына біздің 4 егіт қалды. 2 пар алар финалға шықса егітті белгілешектер һәм келесі этап финал абсолют жеңуші армреслинг бойынша Дәниф білән Раил Харисов шақырамыз. Дәниф Мулахметов, Раил Харисов. Достар, сезнең тавыш тындюк. Әйдәгез әле. Мында бит инде сезнең дусларыгыз. Алар өчен җан атарга килде. Дәниф или Раил? Дәниф Мулахметов Менделеев, Раил Харисов яңа шишмә. Егетлер бирешмей берсенә. Улны күтәрергә ярамый. Улны күтәрергә ярамый. Дәниф Мулахметов. Достар, күреп торасыз, армреслинг намында кичкенә түгел, техникада үз әһәмиятен көчен күрсәтә. Күреп торабыз. Дәниф чыкты финалга. Хәзер инде киләсе финалистны беләбез. Камил Сахабиев, Инсаф Мөхәммәтгалиев. Арша һәм Сарман көрәшә. Ready, go! Сарман! Камил, достар, мына хәзер біраз гына әле генә көрәшкән егетләргә, улларын сылкып алырга, ял итәргә мөмкинчелек бирәбез. Уллар җавыз. Камилнең җан атарлары бар монда. Камил Сахабиев, Сарманнан берәр делегация килдеме? Менә монда күреп торабыз, туганнары, әнисеме? Апасы. Зур рәхмәт. Менә молодцы, егетегез финалга чыкты. Дәнифтекеләр мондамы? Монда! Хәзер әйдә, біраз гына. Хәзер мин Камилнең исемен әйтәм, һәм Дәнифнекен. Кайсыгыз көчлерәк кычкыра? Әзерме? Давай! Камил Сахабиев! Дәниф Мулахметов! Күреп торабыз. Җанатарларыгыз бер чама кычкыра, ә менә кайсыгызның беләге, мускуллары көчлерәк микән? Әйдә, Дәниф, Камил! Финал! Дәниф Мулахметов, Менделеев, һәм Камил Сахабиев, Сарман. Ready, go! Сарман егеті достар! Камил Сахабиев җиңү яулады. Афәрин, безнең армреслинг буенча чемпионыбыз. Да, билгеле Камил Сахабиев.